Hayırlı erten, ilning töp telekanalında Tatarstan yanılıkları Turu Efir Studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Kişi vatanda ışıraşular Şüpreli rayonu ayışının 90 yıllığını belgilep öttiler. Respublika mekteplerinde toplandırının sıfatın tekşürüler bara. Mamadış rayonundan bizim reportaj. Xiyalların şınga aşırıq. Şalıdan Ayşe Zaripov'unu davalav için yerden kerek. Россия президенті Владимир Путин КАМАЗ автомобильлер заводы хызмет коллективін ветеранларына бірінші автомобиль шығарылуға 45 ел толу білен құтлады. Президент белгілеп өткенше КАМАЗ түзіліші илебіз автомобиль түзілішінде ең масштаблы һәм кейреклі проектлардың бірсі. Иқтисады индустриал қуатыны дәулетнің оборона сәлетін нығытуға зор үліш болып тұра. Шалыда ұзған тантанада коллективні республика президенті Рүстем Миннихановта құтлады. Ол КАМАЗны Россия йük машина түзіліші лидері деп атады. Шулай президент Шаулы шәһәр советының йомаклы утырышында булды. Узган ел нәтиҗәләре һәм агымдагы елга бурычлар турында сөйләштеләр. Шәһәрдә бизнес майданчыкларының инфраструктур проектлары уңышлы гамәлгә ашырыла, алданган өлешләр проблемасы тулысынча хәл ителгән. Президент шулай ук Шаулыда православие һәм мусульман мәктәпләре ачырга тәкъдим итте. Ул шәһәр предприятиеләре продукциясе күргәзмәсендә карады. Демография проблемаларын хәл итәргә һәм отышлы шартларда сәнәгать майданчыгы булдырырга. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Ширмешән районы муниципаль сессиясендә шундый киңәшләр бирде. Парламент җитәкчесе башта берничә социаль объектта булды. Ширмешәндә капиталь ремонттан соң ачылган Ландыш балалар бакчасын карады. Районда 8 кече нефть компаниясе эшләсә дә, икътисадның нигезе агросәнәгать. Узган ел 9 миллиард ярым сумлык продукция сатылган. Шуларның 3 миллиардтан артыгы кече һәм урта бизнеска туры килә. Мәдәният йортында районда эшләп чыгарылган товарлар күргәзмәсе тәкъдим ителде. Сессиядә Фәрит Мөхәммәтшин социаль бурычларны хәл итүдә, халыкка медицина ярдәме күрсәтүдә республиканың булышачагын белдерде. Иң яхшы авыл хезмәтчәннәре, укытучылар, социаль өлкә хезмәткәрләре дәүләт бүләкләрен алды. Фәрит Мөхәммәтшин татарлар, руслар, чуашлар, мордвалар тупланып яшәгән төбәктә Татарстан халыклары ассамблеясының вәкиллеген ачты. Районның тарихы бар, эшләгән хезмәте бар, даны бар, яхшы, аны саклап калырга, монда кеше санын да арттырырга кирәк. Монда җирләре бик бай, алар авыл хуҗалыгында бик нәтиҗәле эшли. Бу район безгә кирәк тә кирәк. Шүпрәле районы ойышуның 90 йыллыгын билгеләп үттеләр. Кеше ватаннарын зурлаган, танылган язучыларны, актерларны, галимнәрне, дәүләт һәм җәмәгать эшлекләрен, гади авыл хезмәтчәннәрен ылылап искә алдылар. Төбәкнең киләчәктәге һәр яклы үсеш юлларын билгеләделәр. Шүпрәле районыннан безнең алдагы видеоозма. Рожановский район является юго-западными воротами Республики Татарстан. Он граничит с Чувашией и Ульяновской областью. Мәдәният сарайы залында районның тарихы, бүгенгесе, уңышлары турындагы фильмны йотлыгып карыйлар. Район тарихында һәр кемнең үз өлеше. Район оешкан 30-нчы сугыш һәм сугыштан соңгы еллар коллективлаштыру, 70-нче елларда авыл хуҗалыгында алга китеш. 90-нчы елларда Советлар Союзы таркалганнан соң да Шүпрәле халкы сынатмады. Кырларда, фермаларда тырышып эшләүләрен дәвам иттеләр. Үсеш тукталмады. Райондашлар кеше ватаннары турында горурланып сөйли. Район үзгәргән, яңа биналар төзелгән, бик күп спортивныйлар, ашым гомумән бик алдынгы рәттә дип саныйм мин. Һәм район халкы өчен бу искиткеч нәрсә, хоккейный коробкалар, ниләр, һәммәсе алар бит менә шул яшьләрне, балаларны, мәктәпләрне үстерер өчен бик кирәк нәрсәләр. Менә шуңа күрә мин районымны менә чын күңелемнән шушы бәйрәмдә котлыйм. Һәм тагын да зуррак уңышларга ирешсеннәр дип теләп калам. Район юбилеена иң зур бүләк Шүпрәле энциклопедиясе. Беркемдә бер нәрсә дә онытылмый. Энциклопедик басманы классик кануннарга нигезләп, зәвыклы эшләп итеп әзерләгәннәр. Юллар әйбәт, газы кергән. Зарплатлар ничего эшләгән кешегә бар. Медицина эшләп тора. Теләк шул күбрәк внимание хәзер мәктәпләргә бирергә, укучыларга бирергә, яшьләргә бирергә, детсадтан ук тотынып.
Иң яхшы башкаручылар, ансамбльләр татар, чуаш, рус телләрендә якташларына иң яхшы чыгышларын тәкъдим итте. Озак еллар республика президент аппаратын җитәкләгән Әгъзам Гвайдуллин өчен дә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бу зур вакыйга. Инде менә республикабызда бик күп кенә программалар эшли. Ул программалар бөтенсә инде кешеләрнең тормыш шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән. Һәм бүген авыл халкының тормышы bir küpmede şehir halkının tırmışından ayrılmayı. Şu an küremin biktaşat, küpürerlerinin mine bugün şolay maturitik yaşarlarına, gelecekte de minalarga teler edim isenlik sağlık, umuş, işlerinde gelecekte de maturitik şolay birgelep, işlerge, yaşarga yazsın. Яш буынга барлык шартлар һәм мөмкинлекләрне тудыру, авылларны сизләндерүне дәвам итү, аграр сәнәгатьне үстерү, үзенчәлекле мәдәниятне саклап калу, балалар тәрбияләү. Булар киләчәктә дә туган якның ныклы нигезе булырга тиеш. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы. Республика Фәннәр академиясында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына, шулай ук 21 февральдә билгеләп үтеләчәк халыкара туган тел көненә багышланган атналыкның рәсми ачылышы булды. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры Ким Миңнуллин татар телен саклау һәм үстерүдә институтның эшчәнлеге белән таныштырды. Галимнәр түгәрәк өстәл янында сөйләшү вакытында эшлекле тәкъдимнәр белән чыкты. Россия төбәкләре кайбер чит ил галимнәре дә онлайн режимда фикерләрен җиткерделәр. Туган телгә багышланган чараларда актив катнашырга теләк белдерделәр. Татар информ агентлыгында татар теле курсларын оештыруга багышланган матбугат конференциясе булып узды. Казан федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты директоры Радиев Җамалетдинов һәм курсларны оештыручылар татар теленә өйрәтүнең быелгы үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Телне өйрәнү курслары берничә ел эшләгәч, былтыр пандемия сәбәпле туктатылган иде. Быел курслар Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә эшен дәвам итә. Башкалабыздан тыш укулар университетының Алабуга һәм Чаллыдагы филиалларында да уза. Беренче этабы февраль ахырында башланып, майга кадәр узар дип көтелә. Икенче этап көз айларына билгеләнгән. Татар телен өйрәнү курсларында шөгыльләнү өчен башта теркәләргә кирәк. Белешмәләр белән университет сайтыннан танышырга мөмкин. Бүгенге көндә инде әлеге курсларга теркәлү бара, дәвам итә. Мин барлык әлеге курслар белән кызыксынучыларга мөрәҗәгать итәм. Курсларга язылу өчен Казан федераль университетының сайтына кирергә кирәк һәм бүгенге көнгә 900-дән артык кеше әлеге курсларга йөрергә теләк белдергән һәм үзләренең гаризаларын калдырганнар. Бу әлбәттә безнең 19 елда уздырылган саннарга караганда күпкә артыграк. Бу 900 кешенең 600-ләбе Казаннан, калганнары Чаллы, Алабуга шәһәрләренә туры килә һәм шулай ук башка төбәкләрдән, башка илләрдән дә курсларга язылышулар бар. Татарстанда коронавирус инфекциясына каршы вакцина ясауда ял көннәре юк. Бу атнадан башлап ялсыз график буенча эшли башладылар. Бу прививка ясатырга теләүчеләрнең артуына бәйле. Бигрәк тә 60 яшьтән өлкәнрәк ирләр һәм урта яшьтәге хатын-кызлар еш мөрәҗәгать итә. Республикада барлыгы 43 меңнән артык кеше ковидка каршы прививка ясаткан, шуларның 9 меңгә якыны инде икенче доза вакцина алган. Вакцина ясатырга Россия һәм Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында күп функциялы үзәкләр офисларында 122 номерлы бердәм номерга яки яшәү урыннарындагы поликлиникаларга шалтыратып язылырга мөмкин. Республикабыз мәктәпләрендә балаларны тукландыру буенча тикшерүләр дәвам итә. Белем учакларында балаларны тиешле нормалар буенча ашатырга тиешләр. Ризыкның кайнар һәм туклыклы булуы мөһим. Әйтик, Мамадыш районы мәктәпләрендә бу кагыйдәләр үтәләме? Балалар ризыктан канәгатьме? Районның Түбән Ушма авылыннан безнең репортаж. Иртәнге ашны балалар бик тәмләп ашый. Менюда барысы да алар яраткан ризыклар. Без килгән көнне укучылар карабыдай боткасы, тавык ите, кәбестә салаты һәм лимонлы чәй белән сыйландылар. Монда бик тәмле шаталар. Һәм миңа монда ашашыган. Нәрсәне бигрәк яратып ашыйсың? Гречка белән ит инде.
Тик бу гына да түгел. Балалар көнгә 2 тапкыр ашыйлар. Беренчесе берничә ризыктан тора, икенче тапкыр өстәлдә аларны җиләк, җимеш яки камыр ризыклары һәм чәй көтә. Ашханәдә меню 2 атна саен кабатлана. Ресторан ашларын хәтерләткән меню хәзер түбән ушма укучылары өчен гадәти хәл. Сүз уңаеннан ул уку йортында барлык балалар өчен дә бер үк. Ел башында әти-әниләр җыелышыннан соң шундый карар кабул ителә. Директор Илшат Шайдуллинның тәкъдимен барлык ата-аналар да хуплый. Все дети кушали одинаково, и чтобы не было никаких разногласий, на общем родительском собрании мы это обговорили. Барлык балалар да бер төрле тукланырга тиеш. Ата-аналарның гомуми җыелышында без бу мәсьәлә буенча фикер алыштык. Беренче 11 сыйныф укучылары бер төрле туклансыннар дип тавыш бирделәр. Шуннан чыгып бюджетны да билгеләдек. Бер көндә бала мәктәптә 51 сум һәм 85 тиенгә ашый. Бер балага ата-ана түләве 34 сум. Әгәр гаилә күп балалы икән, шартлар үзгәрә. 3 бала булган чиракта 29 сум, 4 яки аннан да күбрәк булса, сумма бер кешегә нибары 19 сумга тәшкил итә. Ашханәдә туклану өчен урта һәм өлкән звенода укучылар өчен түлиләр. Ашханәгә барлыгы 86 укучы йөри. Аларга 2 персонал, өлкән пешекче һәм аның ярдәмчесе хезмәт күрсәтә. Эш иртәдән үк башлана. Алай рәхмәтләр әйтәләр. Рәхмәтләр әйтәләр. Апа, запеканканы пешерегезәр, шуны пешерегезәр, куймак пешерегезәр бүген дип әйтәләр. Аларны тыңларга тырышам, аларның теләкләрен үтәргә тырышам. Гомумән алганда, балалар мәктәптә тәкъдим ителгән ризыклардан бик канәгать. Шулпан Амири, Гөлинә Гыйльмуллина, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Түбән Камада балык булсын дип исемләнгән акция үтте. Биологик ресурслар комитеты белгечләре аучылар белән берлектә күлләрдә тишекләр бұрауладылар. Төп максатлары боз астындагы балыкларга кислород киреүне тәэмин итү. Бер төркем аучылар һәм биологик ресурслар комитеты белгечләре Прости авылыннан ерак булмаган Саракум күлендә. Ир-атларның төп максатлары балыклар әйбәт кышласын өчен сулыкларга һава кертү. Һава кертәбез буз астына. Балыкларга әйбәт булсын һава алырга. Прости булганда бик күп күлләр. Булай бер 160 гектарлап бар. Менә шул күлләрдә шундый мероприятиеләр ясарга планлаштырабыз. Табигатьне саклауга юнәлтелгән акция балык булсын исемен йөртә. Нәкъ менә һава торышы алмашынып торган вакытта балыклар күпләп үлүе күзәтелә. Чөнки су исемнәр чири башлап углекислый газ булып чыгаралар. Балык булсын акциясен Түбән Кама сулыкларында ел сайын уздыралар. Боз өстендә тишек ясагач, аңа камыш тутыралар. Бу кечкенә бәке озаграк вакыт ачык торсын өчен эшләнелә. Хәзер Прости авылы тирәсендәге Саракум күлендәге балыклар иркенләп сулый ала. Коткаручылар март уртасына кадәр башка сулыкларга да чыгачаклар. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Киләсе видеозмабыз Чаллыдан 3 яшьлек Аиша Зарипова турында. Сабый аркасында гадәти булмаган топ белән туа. Хәзер кызга кыйммәтле операция кирәк, ул 1 миллион сум тора. Гаиләнең бу кадәр акчасы юк. Без Аишага бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Аишага 3 яшь ул шат күңелле һәм канәгать бала. Көлә, уйный һәм үз яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый. Кызның җитди патологиясе турында якыннары гына белә. Аркасындагы нине күргәч, теге кара төстәге ни дин топ иде инде, мен аны ул теге родовая травма дип уйладым инде баштан, анырсын аны алып киттеләр. Мен аны 8 көн күрмәдем, и теге 8 көн буена үзем интернетта карап, врачларга шалтыратып, нәрсә микән ул, нәрсә эшләгән ул, нинди шир дип инде сырап ниттем инде теге. Табиблар балага тумыштан килгән гигант пилоцинитар невус диагнозы куйган, ауру тиз арада метастазлар бирә торган онкологиягә китергә мөмкин. 6 ай сайын без онкологтан наблюдация итәбез. И шул 6 ай үткәч без әле дә Израильгә чыктык. Но Израильдә кыйммәт бер операция 2 миллион 700-гә төшә бер операция гына, и плюс 500 мең на проживание.
Айышының әнисе баланың арқасындағы әлгі топның оларға ярдәм итүче табибларны Россия буенча эзли һәм аларның гаиләсенә Санкт-Петербургта ярдәм итә алулары ачыклана. Әмма балага озак еллар дәвамында дистәләрчә операция ясарга кирәк. Төньяк башкала табиблары сабыйны 3-4 этап эчендә Невустан арындырырга вәгъдә итә. Аларның беренчесе март аенда узачак. Алда катлаулы һәм бик авыр операция көтелә. Башта тире астына махсус шарлар, экспандерлар кертелә. Алар кызның тиресен тартып тора. Онары хирурглар аркадагы топның bir өлешен ала, аның урынына тарттырылган тире тегәчәк. Менә аның, например, аркасы кайнар, үзенең тәне алда җылы, теге куп кайнар түгел. Температура тетсә, башында температура юк, аның аркасында температура. Беренче операция өчен 1 миллион сум акча җыярга кирәк. Гаилә өчен бу күтәрә алмаслык сумма. Шуңа күрә Езилә Зарипова баласы өчен акча җыю оештыра. Айышыга теләге булган һәркем ярдәм итә ала. Дәвалануга акчаны экранда күрсәтелгән реквизитлар буенча җибәрергә мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстан радиосы һәм Татарстан авазы интернет радиосы үз тыңлаучылары белән тыгыз элемтәдә яши. Милли әдәбият, сәнгатьне халыкка җиткерүдә, яшь буынны классик үрнәкләргә нигезләп тәрбияләүдә яңа алымнар куллана. Әле күптән түгел шагыйрьләр Хади Такташ, Хәсән Туфан, язучылар Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев, җырчы Фәридә Кудашева, композиторлар Салих Сәйдәшев, Нәҗип Җиһановның юбилейлары уңаеннан атналыклар узды. Бу атна каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең 115 жылыгына багышлана. Бу турыда тулырак сөйләү өчен без Татарстан радиосының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире Нәсим Акмалга берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Нәсим Рәшитович. Күп хезмәт, эзләнүләр нәтиҗәсе булган яңа проектка алынырга ничек тәвәккәллек иттегез? Менә моңа кадәр дә бит инде без атналыклар үткәреп килдек. Шушында зур шәхесләрнең юбилейлары уңаеннан атна буе аларга багышланган тапшырулар, аларның әсәрләре эфирга чыкты. Һәм менә бу халык арасында бик зур яклау тапты дип әйтергә мөмкин. Бик күп рәхмәтләр килде безгә. Халыкның һич кенә дә ялыктырылганы, ялыкканы сизелмәде. Инде Җәлилгә килгән чагында, Җәлил дөресен әйткән чагында безнең халыкның йөзаклыгы, безнең бөтен дөньяга теге бренд булырлык бер кешебез. Кайда гына барсак та без Җәлилне байрак итеп бара торган кешебез. Шуңа күрә без аңа кабат-кабат кайтырга, аны дәреслек итеп өйрәнергә тиешбез. Шуңа күрә инде кабатлап тору ул һәрвакыт өйрәнүнең, билем алуның нигезе. Яңа тапшырулар һәм фонд тапшырулары бергә үрелеп эфирга чыгып бара. Без монда инде әлбәттә Җәлилчеләрне аерым-аерым атап китәчәкбез. Аларның батырлыгының әһәмиятен халыкка аңлатачакбыз. Хәтта аны беләләр, менә яшьләргә тагын бер кабат-кабат аңлатып торырга кирәк. Һәм менә бу әйбер безнең милли горурлыгыбызны, горурлыгыбызны уята торган бер әйбер булырга тиешмәя калса. Радионың алтын фондында сакланган материалларны туплап тапшырулар әзерләүдән тыш тагын нинди яңа алымнарны кулланасыз? Радио фондыннан әлбәттә оригиналь тапшырулар да эшләнә, әйткәнебезчә. Ләкин инде монда төп өлешне менә шушы зур материалны, Җәлил әсәрләрен, булар инде радио фондында кадерләп саклана торган безнең мирасыбыз. Дөресен әйткән чагында шушы мирасны ничек иттереп халыкка җиткерергә микән дип без бик узак баш ваттык моңа чакылда. Быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан иттек бит. Менә туган теленең чисталыгы, туган теленең теге русча әйткәндә грамоталыгы турында уйланган чагында без бик күп, бик зур бер проблема алдында калабыз. Идеаль татар телен, эталон булырлык татар телен каян алырга, ул менә безнең фондыбызда саклана. Бу электән язылып алынган спектакльләр, радио спектакльләр, Айрат Арасланов, Фуат абый, Галимуллин кебек зур нәфис сүзләрнең чыгышлары, аларның төрле язучыларның әсәрләрен укулары һәм башкалар. Менә бу эталон булырлык татар телен без бүген ничек иттереп эфирга чыгарга тиешбез дигән бер сорау килеп туган иде. Һәм без менә шушы атналыклар үткәреп, шушы мәсьәләдә миңа калса хәл иттек. Менә бу туган телләр елында бу бик тә кирәкле бер гамәл дип уйлыйбыз без. Туган телләр халыклар бердәмлеге елында тыңлаучыларга тагын нинди проектлар тәкъдим итәргә җыенасыз? Әлбәттә булачак, без менә шушында зур шәхесләргә аерым игътибар итәчәкбез, аларның юбилейларына игътибар итәчәкбез. Һәм менә шушы туган телне, татар телен
дөнья күләм танылган, ил күләм танылган олы шәхесләр белән бәйләп бару, менә ул безнең тыңлаучыларыбызга бигрәк тә яшьләргә үтемлерәк, тәэсирлерәк булырга тиеш дип уйлыйбыз инде без. Аннан соң менә бу туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына килгән чагында бүтән проектлар да бар. Бу менә Дания Гайнетдинова эшли торган балалар тапшыруларында бара. Раил Садри эшли торган театрга кагылышлы тапшыруларда бара. Шулай ук Раил Садри безнең алып бара Татарстан радиосының Татарстан авазы дигән интернеттагы кушымтасын. Бу да халык тарафыннан яклау тапты, хәтта безнең республика җитәкчеләре тарафыннан яклау тапты. Менә бу эшне әлбәттә безнең директорыбыз Фирдус Гыймалтдинов һәм инде радионың җитәкчесе Тәүфик ага Сәгитов башлап җибәргәннәр иде. Һәм ул менә бүгенге көндә халык арасында матур гына популярлык казанып бара торган бер интернет радиога әйләнеп бара. Һәм тагын бер кызыклы проектыбыз бар. Ул аны инде сер итеп саклап килдек моңа чаклы. Бу без инде тиздән менә эфирга чыгара башлаячакбыз. Мин әтине өйрәтәм дигән шушындай миниатюралар циклын, бу кичкенә 15 минутлык кына форматлы спектакльләр. Юмор кушып ясалган миниатюраларда без инде әкренләп тыңлаучыларыбызны, яшьләрне татарчага, аның ничкәлекләренә өйрәтмәкче булабыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстан радиосының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире Нәсим Акмал иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Әмин Чулпан Әмири бүгенгә сезне белән саубуллашам. Сау-сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.